Эфирда яңалыклары вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Мошенниклык гамәлләре турында даими искәртеп торуга карамастан, кызганычка каршы алар карамагын эләгүчеләр һаман очрап тора. 2026 ел башы белән аларның һөҗүме кимеми, киресенчә көчәя бара. Алай гына да түгел, кыргалдарлар акча үзләштерүнең төрле алымнарын куллана. Районның полиция бүлегенә соңгы 2 атна эчендә 126 гариза килеп ирешкән. Алар арасында мошенниклык очраклары шактый. Эчке эшләр бүлегеннән алынган мәгълүмат буенча, гыйнвар ахырында 1972 елгы Актүбә бистәсендә яшәүче билгесез затны җинаять җаваплылыгына тартуны сорап гариза белән килә. Алдан тикшерү барышында билгеләнгәнчә, Актүбәленең дәүләт хезмәтләре интернет порталындагы шәхси кабинетына рөхсәтсез кереп, билгесез затлар аны акчаларын имин хисапка күчерү кирәклегенә ышандыра. Алар зыян күрүчене җайлы түләүләр системасы аша 139 991 сум акчасын имин счетка күчерү кирәклегенә инандыра. Ләкин күчерү вакытында банк тарафыннан операция туктатылган. Бу факт буенча җинаять эше кузгатылган һәм тикшерү алып барыла. Мондый очраклар һәр даим кабатланып тора. Кызганыч, зыян күрүчеләр акчаларын югалталар, хәтта кредитка да баталар. Бу хакта җитәкчеләр катнашында узган эшлекле киңәшмәдә катнашып, полиция хезмәткәре чыгыш ясады. 27 января поступило заявление от жительницы города Азнакая 2003 года рождения о том, что неизвестные лица по приложению МАКС в период с 26 по 27 января под предлогом сохранения персональных данных оформили на ее имя 3 кредита. Элегрәк кыргалдарлар кармагына күбрәк өлкән буын вәкилләре эләгү күзәтелсә, соңгы арада зыян күрүчеләр яшәрә. Бу бәлки профилактик әңгәмәләр үткәрелү белән дә бәйледер ди белгечләр. Ветераннар советы җитәкчеләре һәр кайсы үзләренең группаларын ачтылар. Шул группаларда нинди материал бар, аларны куеп баралар, аңлату эшләрен даими алып баралар. Районның ветераннар оешмасы җитәкчесе сүзләренчә, бу юнәлештә эш тукталып тормый. Профилактик әңгәмәләрне яшь буын белән уздыруда күздә тотыла. Кыргалдарлар урлаган акчаларны кире кайтару бик авыр, шуны һәркем аңласын иде. 20 елдан артык тишек түбә, агрессив йортсыз этләр һәм җылылык булмау хисап җыелышында иң бер чыган мәсьәләләр турында халык җаваплы затлар белән фикер алыша алды. 6 мәктәптә узган елга 11, 19 һәм 20 территориаль иҗтимагый үзидарә вәкилләре йомгак ясады. Тулырак Алсын Нуриева материалында. Вы нанимаете их, они вас обслуживают. Энергетиклар урамындагы 20 йортта яшәүчеләр үзләренең иң бер чыган проблемалары белән уртаклаша. Түбәләреннән су үткәнгә быел инде 23 ел була. 11 торак эксплуатацияләү идарәсе белгечләре гаризаны игътибарсыз калдырмый. Рубероид ярдәмендә ремонт ясый. Әмма вазгыять үзгәрми. Гражданнар җыенына кадәр үк идарәче компаниядә халыкка ремонт 2035 елга гына планлаштырылган дип ассызыклыйлар. В одном месте они вот маленькие куски положили, залатали, не течет. В другом месте вот эта вот лежа стена, да, по стене стала течь вовсю. Никому не надо. Я вот живу в основном, можно сказать, на крыше. Вот сейчас весна придет. Обычно Әмнә Громовая һәм Волгоград урамнарында яшәүчеләр бөтенләй дә урамга чыгарга курка. Бу территориядә агрессив этләр көтүе хуҗа. Әти-әниләр бигрәк тә балалар өчен борчыла. Аларны кайда гына барсалар да озата барырга һәм саклану чараларын йөртергә туры килә. Җаваплы оешмаларга хатлар инде язганнар. Этләрне тоталар да 2 атнадан кире урыннарына кайтарып куялар икән. Тик бу 2 атна эчендә хайваннар агрессив булудан туктамый. Этих собак вроде задирали, но департамент говорит, что через 2 недели мы вам все равно их вернем. Они возвращали эти собак. 1 гыйнвардан Әлмәт районында хуҗасыз этләрне тоту өчен экология һәм төзекләндерү департаменты җавап бирә. Белгечләр диспетчерга шалтыратып гариза калдырырга кирәк ди. Закон буенча хайваннар ветеринария тикшерүе, стерилизация, вакцинация уза һәм аннан соң элеккеге яшәү тирәлегенә кайтарыла. Колонки не включаются. Мы не можем ни мыть посуду, ни купаться, ничего. Оно периодически отключается, и вот такая ситуация. Пожалуйста, помогите. Тюленин урамы 27 ай йортында су басымы начар. Халык узан елның языннан бирле юына да, савыт сабаларны да юа алмый. Түбән басым аркасында колонкалар сүнә. Идарәче компания фильтрларны чистарткан, әмма вазгыять үзгәрмәде диләр. Хисап җыелышында водоканал вәкилләре сорауны терки. Мы проверим, мы посмотрим. Потому что громче-то я тоже проблема была. Пока у меня на первом этаже стоят, упражняли, да, проблемы не замечательные. Проверь, с нашей стороны мы проверим. Кыш көне геофизическая урамында урнашкан 11 йортта температура плюс 14 градуска кадәр төшә. Яшәүчеләр сүзләренчә, моны торак инспекциясе үлчәүләре дә раслый. Халык берничә кат кием киеп, берничә юрган астында йоклап ардык инде ди.
Люди нормально в трусах спят. Мы как бы тоже хотим раздеваться. Но мы наоборот одеваемся. А что говорит ЖЭУ, когда вы обращаетесь? ЖЭУ-то, они вроде бы обращались к ним, они на 3 дня включают тепло, и потом опять все холодно. Шулай ук халык 11-нче торак эксплуатациялау идарәсе вәкилләре тарафыннан дорфа мөгалләмәгә зарланды. Сүз уңайыннан идарәче компания хезмәткәрләре гражданнар җыенында юк иде. Біз Россия гражданнары проекты 2023 елның сентябрінен башлап Әлмәттә дә актив тормышка ашырыла. Оның кысаларында Әлмәттә яшәүче 20 яшь үсмер төп документ паспорт алды. Вакыйганың барышын безнең төшерү төркеме дә күзәтте. Біз Россия гражданнары проекты документны топшыру гына түгел, ә гражданлык позициясын, ватанпәрвәрлекне формалаштыруга һәм үз иле өчен җаваплылыкны аңларга юнәлтелгән чаралар комплексы. Әлбәттә, бу проект 3 ел дәвамында уңышлы тормышка ашырыла. 14 яшы тулган 20 яшь әлмәтлеләр чиратлашып үзләренең беренче һәм иң мөһим документларын алдылар. Аларның күзләрендә горурлык, дулкынлану һәм шатлык хисләре иде. Шул көннән башлап алар рәсми рәвештә Россия Федерациясе гражданины паспортына ия булдылар. Мин югары мактамадан, мин движение первыхның председателе, үземнең беренче паспортымны алдым, үземнең беренче документымны алдым. Мин бик шатмын шундый матур мероприятиега өчен бик рәхмәтле. Әлеге паспорт тапшыру тантанасы быел беренчесе булды. Оештыручылар әйтүенчә, ел дәвамында яшүсмерләргә төп документ тапшыру дәвам итәчәк. Сегодня наше вручение было приурочено. Бүген паспорт тапшыру тантанасы 27 гыйнварда Ленинград блокадасы бетерү көненә туры килде. Чөнки без теләсә нинди җиңүнең нинди бәягә төшүен истә тотарга тиеш. Яшь буында патриотизмны үстерү, патриотизмны тәрбияләү минемчә безнең алда торган иң мөһим бурыч. Самая главная задача, которая стоит перед нами сейчас. Ватанны ярату, аның үткәнен белү һәм ата-бабаларың белән горурлану дигән сүздә. Колабызның төбәкне өйрәнү музеенда мәктәп укучылары кунакта булды. Очрашу Ленинград блокадасы өзелү һәм Сталинград сугышы тәмамланган даталарга багышланган иде. Программа кысаларында учреждениедә илебез тарихындагы хәлиткеч вакыйгаларга багышланган ачык дәресләр бара. Бу ел үзәктә 2 мөһим дата: 27 гыйнварда Ленинград блокадасы өзелүгә 82 ел, 2 февральдә Сталинград бәрелешендәге җиңүгә 83 ел булды. Проектны өстәмә белем бирү педагогы Гүзәл Гыйзатуллина алып бара. Ул 21 мәктәп укучылары белән эшли. Я работаю с детьми начальных классов и считаю... Мин башлангыч сыйныф балалары белән эшлим. Һәм башлангыч сыйныфлардан алар белән бу эшне башлап җибәрергә кирәк дип саныйм. Аларны әкрен генә темага кертәм, сөйлим. Яшьләренә аңлаешлы биремнәр, ата-аналары ярдәмендә башкара торган биремнәр бирәм. Ягъни гаилә, балалар, яшь техниклар станцияләре һәм ата-аналар элемтәсе күзәтелә. Прослеживается связь семьи, прослеживается связь детей, станции юных техников и родителей. Очрашуда укучыларның әтиләре, абый-апалары да катнаша. Бүген кунакта әтилле уллы Тимошкиннар. Узган елны Сталинград бәрелешләре булган урыннарда эзләү отряды составында сәяхәттә була. Аларның бабасы Тимошкин Игнатий Сергеевич шушы фронтта хәбәрсез югала. Эзләнүләр барышында эстабарлар отряды Совет сугышчысының җәсәден таба. Самое главное, мы нашли именно наш поисковый отряд, нашел одного бойца. Это был советский боец. При нем, к сожалению, документов не было. Портмоне было, но, к сожалению, все сгнило. Опознать не удалось. Үсмер егет өчен үткәннәрдә казыну бер яктан кызык булса, икенче яктан Совет сугышчысының җәсәден күтәрү авыр булды, ди Кирилл. Тяжесть, как будто как-то обидно за этого бойца. Ну и гордость. Әлмәт төбәкне өйрәнү музеенда балалар катнашындагы чаралар һәр вакыт узып тора. Һәм әлбәттә инде биредә экскурсияләрдә еш була. Чөнки нәкъ менә бу залда Бөек Ватан сугышы чорына кагылышлы мәгълүматлар бик күп җыелган. Һәм шуларның иң кызыклысы мөгаен эзләү отрядлары алып кайткан экспонатлардыр. Бүген аларның саны 100дән артык. Әлмәт яна яңа елны каршылый. Хәзер инде ай календаре буенча. Узган елларда креатив процесслар фабрикасы каршындагы мәйданда шәһәр халкы Кытай яңа елын бәйрәм итә башлады. Күрше проекты кысаларында узган чара 2 сәгатькә киңлекне, якты төсләр, дәртле ритмнар һәм кышкы күңел ачу үзәгенә әйләндерде.
Кунакларны тематик костюмнарда аниматорлар каршы алды. Көнчыгыш традицияләрен чагылдырган бәйрәмнең программасы бай иде. Өлкәннәр балалар да уеннарда һәм остаханәләрдә катнашты. Төрле музыка астына биергә өйрәнде. Күрше проект кысаларында Диана Маслахова җәй көне татар телен һәм халык уеннарын популярлаштыруга юнәлдерелгән бәйрәм үткәрүгә грант тоткан. Кыз җиткәч тә үз алдына кышкы гаилә традицияләрен үстерү, берничә буын берләшә алырлык бәйрәм оештыру максатын куя. Бер проект 3 чараны кулачлый. Кытай яңа елы икенчесе. Өченчесе февраль ахырында Яшьлек скверында булыр дип көтелә. Бүген безнең икенче бәйрәм уза инде. Китай яңа ел. Чөнки Китайда хәзер яңа ел башлана. Шуңа күрә инде без кешеләргә шул бәйрәм, шул җуданы әзрәк узайтырга теләдек. Шуңа күрә инде безнең шундый бәйрәм бүген. Аниматорлар белән уеннар, спорт эстафетасы, традицион һәм заманча музыкага биюләр, тылсымлы әкият геройлары белән очрашу. Бой программа төрле яшьтәге кунакларга хуш килә. Күрше фестивале районнан читкә чыкмыйча гына башка халыкларның мәдәнияте белән танышырга мөмкинлек бирүе аеруча шатландыра ди Гөлназ Хәбибуллина. Бүген үземнең гаилә белән килдем. Бәләкәй бала белән. Минем балама 5 ай. Кунарга килдек. Бик ошый. Якын. Прячемся, все вместе. Кто не успел? Чара ахырында кунаклар өчен тәмле бонус әзерләнгән иде. Оештыручылар килүчеләрне үләнле чәй һәм конфетлар белән сыйладылар. Бүгенге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.